Рустам Миниханов, татарлар традицияларға туғырылык һәм киләчәккә ышаныч дигән мөрәҗәгатендә бик дөрес һәм көчле фикерләр әйтеп салды. Чыннан да, Россиянең кайсы гына төбәгендә яшәсәк тә, милләтебез анда килемшәк тә һәм диаспорада түгел. Халкыбыз яши, хезмәт кыла. Башкортстанда яшәүче татарлар да сәнәгатьтә дә, ауыл хужалыгында да, фәндә дә, сәнгатьтә дә керткән өлешләре шактый зур. Халкыбыз яши, хезмәт кыла. Башкортстанда яшәүче татарлар да, сәнгатьтә дә, ауыл хужалыгында да, сәнгатьтә дә һәм фәндә дә иң беренче сафларда. Һәм Башкортстанның үсешенә керткән өлешләре шактый зур. Рөстәм Нургали улы мөрәҗәгатендә безнең тарих, архив документлар һәм истәлекле даталар җыелмасы түгел. Ул күтәрелешләрдән һәм түбән төшүләрдән торган лаеклы үтелгән олы юл дип әйтә. Чыннан да, җырда җырланган кебек, без кабызган утлар сүнмәсәләр, сүнмәсәләр хәтәр җирләрдә дип әйтелә. Иманыбызны саклап, хезмәт кылып, олы казанышларга ирешеп яшәргә насыйп итсен. Яшәсен татар халкы, яшәсен Татарстан, яшәсен милләт аталары дип дуалар кылабыз.